Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avval andagы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта Күп еллык үләннәрнең уңышы куандырамы? Хуҗалыклар терлек азык әзерләргә кереште. Йогышлы шир яктырган маллардан ничек котылырга? Килди авылында штаб өйрәнүләре узды. Үз һөнәренең остасы Азнакайда бәйге арты ярышлар старт алды. Фермер мәктәбен тәмамлаучы иң яхшы укучыларга сертификатлар тапшырылды. Алар бу акчаны кайсы юнәлешкә сарыф итәчәк? Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Май уртасындагы эссе һава торышын салкын җилле көннәр алыштырды. Синоптиклар иртәгедән җылылык урнашачак. Температура көндезләрен 25-26 градус, төнлә 15-тән дә түбән төшмәс дип ышандыра. Яхшы хәбәр җиткерүчегә авызыңа балдамай ди безнең халык. Дөрес, киләсе атна уртасында 2 көн яшенле яңгыры да фаразлыйлар. Әмма җылы яңгырларның үсемлекләргә зыяны тимәс. Республиканың барлык районнары да терлек азыгы әзерләргә кереште дип хәбәр итә Аграр министрлык. 60 000 гектардан артык мәйданда күп еллык үләннәр чабылган. 120 000 тоннадан артык сенаж салынган. Белгечләр күп еллык үләннәрнең беренче катын тиз арада җыеп алырга киңәш итә. Аларның уңышы дан түгел быел. Хәтта яңгырлар күпләп яуган районнарда аптырыйлар бу хәлгә. Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме Алексеевский районында булып кайтты. Аларда да Люцернаның уңышы уртача дип бәяләнә. Табигатькә каршы барып булмый. Үскән кадәрлесен сыйфатлы терлек азыгы итеп урнаштыру хәерле. Күп еллык үләннәр чәчәккә бөреләнү мәлендә. Димәк, аларны чабып алырга вакыт. Шул очракта гына сыйфатлы һәм туклыклы терлек азыгы әзерләргә мөмкин булачак. Дөрес, әлегә куелыгы да, озынлыгы да әллә ни мактанырлык түгел. Чөнки бу кырны чабып, үләнне җыеп алуга бозачаклар һәм күзгә культуралар чәчәчәкләр. Башка кырлардагы уңыш уңайрак диләр. Массы быелгы елны яңгырлар ким булуга карап инде әзрәк бул инде башка елга караганда. Башка елларга караганда быелгы елны май аенда эсселек температура средний күбрәк булды. Александр Шишеров шушы комбайны белән көн сайын 50 гектар мәйданда үлән чаба. 6 еллык комбайнның да үзенең дә күбрәк эшләргә мөмкинлеге бар әле. Тулы куәткә эш башлангач, күләмне арттырачакбыз ди. Ә хуҗалыктагы эш шартларына бик канәгать механизаторлар. Условия. Обед, ужин, все привозят. Шартлар яхшы, төшке аш, кичке аш барысы да каралган. Кыш көне мин тракторда эшлим. Минем әле тракторым да бар. Җәйге эш хакы әлбәттә югарырак. Ләкин безгә җитә. Шулай ук премияләр дә бар. Алексеевский халык предприятиесенең техник егәрлеге җитәрлек. Сон ягыннан гына түгел, күбесе таушалмаганда әле. Шуңа да алар нинди генә эш булмасын вакытында җиренә җиткереп башкарып чыгалар. Менә бүген генә яңгыр сибәләү сәбәпле ашыгуның файдасы юк. Монда бит инде эш тәртибе шунда, Макдоннар чапкычлар чапканнан соң 7-8 сәгать дәвердә авыл ниләрне валутлар яталар, алар провяливаться итәләр, шуннан соң аның влажности 50-55-60%-ка хәтле төшкәннән соң инде Макдоннар үзләрен подборщиклар белән җыеп, кистереп, биодобавка добавить ителеп, менә монда закваска инде массаны тележкаларга, КАМАЗларга тиялеп ямыга ташыйбыз. Кайтарылган яшел массаны тыгызлауда технологиягә туры килә. Көн дәвамында 3 трактор таптаса, төнгә 1 трактор калдыралар. Менә бу катокның авырлыгы 5 тонна диләр. Хәзер күп хуҗалыклар шушы ысулны куллана. Беренче чиратта аның влажностьны карыйбыз инде 50-55% булырга тиеш. Качан сала башладык? Бүген 3нче көн салабыз. Желательно иртәрәк салып бетереп, ябырга аның сухой веществосын определяйтәбез, 30-35% булырга тиеш. Перевариваемый протеин 20-22%. Бу хуҗалыкта терлекләргә азыкны баланслап ашату каралган. Менә бу техниканы тәгәрмәч өстендәге азык әзерләү цехы диләр. Анда азык компьютер ярдәмендә граммына кадәр үлчәп кушыла. ДТМ программасы нигезендә күпме азык кушылганын бүлмәдә утырган белгеч контрольдә тота. Кормны увлажнять итәбез барды белән. Ул безнең самоходный погрузчиклар. Алар сенажны, печәнне сенажны силозны үзләр тиеләр, комбикормны. Аларда ДТМ программасы установить ителгән. Ул компьютер аша регулировать итә азыкны. Хәзер терлекчелек комплексларында ашатуны көйләү, рацион белән идарә итү бик актуаль. Моны замана таләбе дип кабул итәргә кирәк. Ә бит идарә итү өчен дә терлек азыгының сыйфатлы булуы шарт. Димәк, бүген терлекчелек өчен бик җаваплы чор җитте.
Безнең 10 меңнән артык моноголетка культуралары бар. Аның һәр бер сәлгерде без инде елына карата яңгырлар да булды. Шуның өчен куәтләнеп кирип киттек. Безнең бәйгесендә НП Алексеевский беренчеләрдән булып кирип киттек. Үзегез. Икенчесе, Красный Восток, без Южный бригадасы тоже алар салып яталар. Северный Чабырга чыкты. Алга Чаба, алга хуҗалыгы, Родина хуҗалыгы туры Чаба. Безнең һәрбер хуҗалык кирде дип уйлыйбыз. Әйтәбез инде. Бүген терлекләргә азыкны сыйфатлы итеп әзерләү бурычы куелуын аңлап була. Андый азык ашаган маллар авыртуларга да бирешми дигән сүз. Тик менә читтән йогышлы ширләре генә үтеп керә күрмәсен. Кызганыч, узган ел республикада андый очраклар булгалады. Җитештерүчеләргә күпме икътисади зыян килгәнен тапшыруларыбызда хәбәр итеп тордык. Андый афәтләр үтеп кермәсен өчен бөтен көчне куеп сакланырга кирәк. Бу атнада республиканың ветеринария идарәсе Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелегенең Татарстан филиалы белән берлектә штаб өйрәнүләрен уздырды. Югары Ослан районының Килди авылында үткән күрсәтмә өйрәнүләрдә йогышлы чирләрне ничек кертмәскә, кергән очракта ничек сакланырга икәнлегенә төшендерделәр. 1 июнь көнне Югары Ослан районының Килди авылы халкы аптырап та калгандар. Ул кадәр машинаны, махсус киемле кешеләрне авыл урамнарында күргәннәре булды микән? Биредә малларда очрый торган аеруча куркыныч авыруларны кисәтү буенча команда штаб укулары үтте. Мондый өйрәнүләрнең төп максаты терлекләрдә, кош-кортларда күзәтелә торган йогышлы чирләргә юл куймау. Иң беренче чиратта безнең бит инде менә шу йогышлы авыртуларга кисәтү, аларны кисәтү, безнең булган дуңгызчылык предприятиеләре, кошлар үстерә торган предприятиеләр, аларга безнең мөрәҗәгатебез бүгенге көндә безнең әле йогышлы авыртуларыбыз гомумән иллек күләмендә алар башка төбәкләрдә чыгып торалар. Шуңа күрә без аларны онытмаска тиеш бүгенге көндә һәм инде авырту килеп чыккан очракта нинди чаралар белән, нинди техника белән без аларны юк итәбез, без аларны кисәтәбез. Менә без бүген шул чарага җыелдык. Белгечләр әйтүенчә, Африка чумасы, кош гриппы кебек авыруларны булдырмас өчен алдан ук хәстәрен күрергә кирәк. Чөнки чир ияргәннән соң терлекне коткарып калу инде мөмкин түгел. Әгәр дашиз килгән очракта монда бернинди профилактика юк. Бар бөтен булган терлек инде юк ителәчәк, яндырылачак. Профилактик чаралар, аларга вакцинациялар уздыру бу авыртуга юк. Шуңа күрә бу авырту безнең өчен бик куркыныч. Без инде бу авырту килеп чыкмасын өчен күбрәк көч куярга тиеш үзебез. Ләкин йогышлы авыру терлеккә ияреп өлгергән икән, бу очракта нишләргә? Нинди чаралар кулланырга? Республиканың ветеринария хезмәте белгечләре нәкъ менә шушы сорауларга җавапларны практикада күрсәттеләр. Аеруча куркыныч авыруларны юк итү буенча тиешле гамәлләрне махсус кагыйдәләргә нигезләнеп аерым бер тәртиптә башкардылар. Случаи, конечно же, у нас были и в прошлом году. Әлбәттә инде узган елда авыру очраклары күзәтелде. Африка чумасы буенча 5 очрак теркәлгән. Хәзерге вакытта алар барысы да юк ителде. Быел безнең республика әлеге авыру ачыкланган субъектлар рәтенә кермәс дип өметләнә. Кош гриппына килгәндә безнең 5 районда авыру очраклары булган иде. Шулай ук тиз арада тиешле чаралар күрелде. Күзәтчелек органы үз чиратында барлык ветеринария кагыйдәләрендә төгәл үтәргә өнди. Бары тик шул очракта гына бездә проблемадан тулысынча котылуга ышаныч туа ала. Жанлы мал, ярты мал дигән кебек авырулар электә күзәтелгән. Ул чорда чиргә каршы торырлык мондый куәтле техника җайланмалары да булмагандар. Әгәр дә терлекчелекне кәсеп иткәнсең икән, даими уяулыкны югалтмаска тиешсең. Укуларның барышын күзәткән аграр министр Марат Җаббаров та авыру чыккан очракта икътисади зыянның күләменә басым ясады. Күпме булдырган мөлкәтне кире торгызу да зур көч һәм күп акчалар таләп итә диде ул. Командно-штабное учение. Бүген малларда очраучы аеруча куркыныч авыруларны кисәтү буенча команда штаб укулары үтте. Беренче чиратта Африка чумасы, кош гриппы кебек авырулар турында сүз бара. Чөнки узган ел безгә алар белән күзгә-күз очрашырга туры килде инде. Җәй башында шулай кыргый кабан дуңгызлары белән дә проблемалар булган иде. Ләкин әлеге мәсьәләне вакытында хәл итүгә карамастан, зыян күләме шактый зур булды. Ничек булуына карамастан, президентыбыз ярдәме белән без күп хуҗалыкларга һәм оешмаларга ярдәм кулы суздык. Бүген Килди авылындагы күренеш өйрәнү максатында гына булса да, аның җитдилеген һәркем яхшы аңлый. Әзерлеккә дә аграр министр тарафыннан югары бәя бирелде. Йогышлы авыруларны булдырмый калуның отышлы икәне бәхәссез. Әлеге юнәлештә эшләү өчен республикада махсус җиһазландырылган техникалар җитәрлек. Иң мөһиме, шушы техникаларга бары профилактик эшләрдә генә катнашырга язсын. Мощнейшая техника, специализированная техника. Бүген малларда очрый торган куркыныч авыруларны юк итү буенча зур масштаблы махсус техника күргәзмәсе тәкъдим ителде. Әлбәттә инде әлеге техниканы бары тик укулар һәм профилактик чаралар вакытында гына күрергә
күрергә насыйп булсын иде. Техник яктан тәкъмин ителеш буенча Татарстан Россия күләмендә беренче урынны алып тора. Бу әлбәттә инде республикабыз җитәкчелеге ярдәме белән башкарылган эш. Семинарда катнашучылар өйрәнүләренең мөһимлеген искәртә. Бу фикер белән килешмичә мөмкин түгел. Билгеле, авыл хуҗалыгында барган хәлләр республиканың иминлегенә дә тәэсир итмичә калмый. Шуңа күрә профилактик чараларга да зур игътибар бирергә кирәк. Өстәвенә, моның өчен Татарстанда барлык шартларда тудырылган. Бары тик уяулыкны гына югалтмау сорала. Терлек азыгын мул һәм сыйфатлы итеп әзерләү һәр хуҗалыкның хыялы. Саба районында узган 40 көне 2021 дип аталган киңәшмәдә Лера Фарм компаниясе шул хыялны тормышка ашырырга өйрәтте. Алар хуҗалык җитәкчеләре өчен чит ил белгечләрен чакырып, даими очрашулар үткәреп торалар. Лера Фарм оешмасы ул сату гына түгел, именно безнең специалистлар, технологлар ул әзерләргә рационнар төзергә һәм ашату һәм бозаулар үстерү буенча һәрбер булышлык күрсәтергә тырыша. Барлык хуҗалыкларда рекомендацияләрне тыңлап, шул рационнарны кулланып эшләсәләр, барысы да уңышка ирешә. Лера Фарм белән эшләгән чыгырларны ачкач, безнең һәрбер сыерның тәүлеккә 2 литр яннардык сөтләре арттыралдык. Шулай ук беренче шартта битә сөт, икенче шартта анда сыерның сәламәтлеге дигән сүз. Сыер сәламәт үскән саен ул күбрәк безнең сөтне бирә дигән сүз. Семинарда катнашучылар теоретик белемнәрдән тыш кырга чыгып, силос һәм синажны дөрес итеп әзерләү серләренә дә төшенде. Бүген аграр җитештерүчеләргә тәкъдим ителгән технологияләр терлекләрне дөрес ашату нәтиҗәсендә продукция алуны арттырырга ярдәм итә. Бу исә хуҗалыкка өстәмә керем дигән сүз. Моннан тыш, малларның сәламәтлеге дә яхшыра. Бу елның февралендә Россия күләм фермерлар мәктәбе ачылуы хакында хәбәр иткән идек. Белем өстәүдә Татарстаннан да 24 кеше катнашты. Һәм алар укуларын уңышлы гына тәмамлап эшкә дә кереште. Әлегә аларның эшмәкәрлеге үз көчләренә таянып кына алып барыла. Шул 24 кеше арасыннан иң яхшы бизнес проект яклаган 3 укучыны чакырып, Казан дәүләт аграр университетында аларга 345 мең сумлык сертификатлар тапшырдылар. Алга таба укып чыккан 24 фермерга да хөкүмәт ярдәмнәре белән булышу каралган. Киләчәктә инде без грантларга әзерләйбез аларны, агростартап грантына. Безнең авыл хуҗалыгы министрлыгында центр компетенция эшләп килә. Шулар белән берлектә аларга документлар җыярга булышып, бизнес планнарын инде төгәлләп ясап бетереп, шушы грантта аларны җиңәр дип уйлыйбыз һәм үз эшләрен башларга бик яхшы ярдәм инде безнең банк 345 мең берсә, грант отсалар. И безнең еще льготалы кредит бирергә дә аларга возможностьлар була. Сертификатка ия булучыларның берсе Гөлназ Шукина. Ул Кайбыш районы Йолдыз кооперативын сыйфатлы ит белән тәэмин итәргә ниятли. Эшкә чынлап торып тотынганда 2 елдан табышка эшли башларга була ди Гөлназ. Фермерлар мәктәбе бу чыгарылыш белән генә эшен туктатмаячак. Киләчәктә дә укытуларны дәвам итәчәкләр. Менә бу мәктәптә безгә бизнесны төптән ничек иттереп алып бару башлап җибәрергә, ничек иттереп алып барырга бөтенесен дә өйрәттеләр. Төп белем бирделәр дип әйтсәк була инде. Теория белән генә түгел, практика белән дә таныштык. Эшләп менә Лаешка бардык. Каусар предприятиесенә, шулай ук фермерларга бардык, кооперативларга бардык. Нинди оборудованиеларда эшләп булачак, нинди технологиялар белән эшләп булачак, аларны бөтенесе үз күзебез белән күрдек, таныштык. Ә менә аграр университет студентлары иртә яздан районнарга практик үтәргә китте. Алар урып җыю эшләре тәмамлангач кына җыелачак. Теорияны гамәлдә куллануның булай озакка сузылуы аңлашыла. Авыл хуҗалыгы белгечләрен парта арасында утыртып кына әзерләп булмый. Узган атнада без үтеп барышлый Мамадыш районының Ушма авылы машина трактор паркында техника серләренә өйрәнүче Юрий Карповның хәлен белеп чыктык. Мамадыш районына практикага студентлар айрыша теләп кайта. Чөнки монда барлык уңайлыклар да тудырылган диярлек. Районда иң зур оешма РМ Агро. Биредә авыл хуҗалыгы өчен кирәкле булган барлык техника, агрегатлар бар. Студентларга уку дәврендә тупланган белемнәрен ныгытырга мөмкинлекләр дә җитәрлек. Төп сәбәп тә шундадыр мөгаен. Безгә студентлар кайтып торалар, сораган хозяйстволарга безнең авыл хуҗалыгы институты белән бик тыгыз элемтәдә, рәхмәт аларга. Әйткәнчә инде алар безгә кайталар, булышалар, өйрәнәләр.
Яшерен батырын түгел, моңарчы студентларга практика җитеп бетмәгән. Моны алар үзләре дә инкар итми. Соңгы елларда андый гамәли күнекмәләрнең вакытын арттырганнар. Техниканы китаптан укып кына һөнәри осталыкка ирешеп булмый. В этом году наши ребята Быел безнең студентлар бөтен республика буйлап диярлек эшлиләр. Барысында карарга, өйрәнергә, кыр эшләренең бөтен стадияләрендә дә сөрү, чәчү чорыннан алып, җыеп алу һәм амбарларга озатуга кадәр катнашырга мөмкин булсын өчен без аларны техник яктан иң алдынгы авыл хуҗалыкларына җибәрергә тырышабыз. Мамадышка эшләргә кайткан студентларны остазлары да мактый. Алар практиkantlарның яшь булуларына карамастан, тырыш һәм хезмәт сөйчән икәнлеген искәртә. Молодцы. Менә бу җегет вообще кулыннан килә. Ябышып тора кулы эшкә. Молодец. Күренеп тора, что настоящий эшче була. 3нче курс студенты Юрий Карпов 2 ай инде Мирхәйдәр абый Фазыловка ярдәм итә. Нәкъ менә монда кайту Юрий өчен икеләтә бәхет. Мамадыш аның туган ягы. Мин кайттым монда 19 апрельдә. Монда инде бөтен эшне эшләдем, инде була. Бөтен әйберне карап, эшләп, миңа бик ошый. Бөтен әйберне өйрәтәләр. Мин үзем Мамадыштан, өйдә яшим. Практика студентлар өчен беренчедән тәҗрибә туплау булса, икенчедән акча эшләү мөмкинлеге дә. Институт мөдире Сергей Яхин әйтүенчә, укучылар хезмәт хакларыннан канәгать. Тагын шунысын да искәртик. Яшь белгечләрне эшкә җәлеп итү юнәлешендә махсус программалар да гамәлдә. Программага килгәндә укып бетереп, алар районга кайтса, без алар эшкә, без аларны карыйбыз, хозяйствода белемен, тәртибен килешле кеше була икән, белгеч була икән. Белгечләр бер вакытта да артмый, алар һәр вакытта кирәк. Ул вакытта ул бер ай эчендә эшкә урнашырга тиеш һәм единовременный компенсация 300 мең акча бирелә. И бер ел дәверендә 7,5 зарплатасына өстәп 7,5 акча бирелә. Һәм ул аны 3 ел эчендә отрабатывать итәргә тиеш. Бер урында эшләп 3 ел эшләргә тиеш. Беренче адым ясалган. Әмма кызыксындыру усуллары тагын да арттырылса, комачауламас иде. Югары хезмәт хакы түләнсә, өстәвенә торак белән дә тәэмин итсәләр, яшьләр авыл җиренә кайтудан баш тартмас иде. Икмәк үстерүче булуым белән горурланам. Азнакай районының Олпат механизаторы Мөнир абый Хабибуллин әнә шулай ди. 40 ел буе сайлаган һөнәреңә тугры калып, шундый канәгатьлек хисләре кичерү бәхеттер ул. Бу атнада Азнакай районында бәйге арты бәйге үткәрелде. Корылык кичергән районда аз гына яңгыр төшү дә ничек куандырган үзләрен. Сыер савучылар, ясалма орлыкландыру технологлары, сукачылар башта һөнәри осталыкларын сынаса, соңыннан спорт уеннарында катнашып күңел ачты. Бәйге катыш, бәйрәм мизгелләре безнең киләсе видеоязмада. Азнакай агрофирмасының тымытык бүлекчәсе. Мондагы ыгы-зыгыга сыерлар да аптырагандыр бүген. Әмма аларга кадер хөрмәт зурдан. Районның иң уңган 21 савымчысы бирегә үз усталыкларын сынарга җыелды. Араларында Татшуган авылыннан Резида Газыева да бар. Резиданың бу эштә 17 еллык тәҗрибәсе бар. 60-тан артык сыер савам инде. 2 елга бер тана өйрәтәбез. Сыер сау авыр, конечно. Ну, заманалар үзгәреп тора, җиңеләеп тә китә, менә һәм молокопроводлар киләделәр быелларны инде. Җиңелрәк, кулларга җиңелрәк. Резида тормыш иптәше белән 3 кыз үстерә. Олы кызы үзенең алыштыргысыз ярдәмчесе. Авылда эш кимеде дисәк тә, авыл балаларының кечкенәдән хезмәт белән чыныгып үсүчеләре дә юк түгел әле. Гел сыер савырга бергә йөри минем белән ничә ел инде хәзер. Ул мин эшкә китсәм дә, бер җиргә, ашыгы җиргә китсәм дә, минем урында сыер да савырга кала. Минем кыз балаларым да ярата ул эшен, мин үзем дә яратам, сыерларым да бик яратып савам. Эш күрсәткечләре дә начар түгел. Сыерларның һәр кайсыннан 25-30 литр сөт савалар. Токымлы сыерларны сыйфатлы азык ашатып күңел биреп тәрбияләгәндә башкача була да алмый. Ул мондый бәйгеләргә алдан ук әзерләнә башлый икән. Теориясын кабатларга да ай ярым вакыт кирәк ди. Яхшы сыер савучы малның халәтен бик тиз чамалый. Шуңа мал табиблары белән гел тыгыз элемтәдә эшләргә туры килә. Канга сиңү микән, әллә күңел биреп эшләү галәмәтеме, чын белгеч лаеклы ялга чыккач та тыныч кына өендә утыра алмый. Тымытык фермасында 50 ел мал табибы булып хезмәт куйган Нафис ага Гайфуллин да биредә бүген. Бергә эшләгән сыер савучыларны җылы хисләр белән искә ала. Уңышлары өчен ихластан куана. Алар потому что хезмәт кешеләре. Алар
күннің ненде болуына, табиғаттың ненде болуына қарамастан, қар жауамы, буранмы, таш жауамы, әр вақыт өз ішлерін ішлеушілер олар. Олар қызметні яратушылар, тірліктеріні яратушылар. Олар біздің халықны сүт продукция белән тәэмин итүчеләр. Мондый бәйгеләр бер яктан үзеңне сынап карау, икенчедән коллегалар белән аралашу, тәҗрибә туплау. Терлекчеләрнең үзәгендә булган сыер саучылар һәм ясалма орлыкландыру технологлары бәйгесендә аграр министр урынбасары Ленар Гарипов та катнашты һәм азнакай терлекчеләренә олы рәхмәтен җиткерде. Как надо дальше работать? Вот сегодня это показывают эти конкурсы. Мондый бәйгеләр ничек эшләргә кирәклеген күрсәтә, чөнки бүгенге көндә күп төрле заманча сау комплекслары бар. Җитәкчеләр дә, сыер саучылар да, белгечләр дә нинди җиһазлар, материаллар белән эшләргә икәнлеген аңларга тиеш. Нәкъ менә шундый бәйгеләр мисалында алар өйрәнә дә инде. Районда мондый бәйге быел 10-нчы мәртәбә үткәрелә. Сыер саучылар арасында Ознакай агрофирмасыннан Резида Газыевага тиңнәр булмады. Ә ясалма орлыкландыру технологлары арасында шул ук агрофирманың Сәпәй бүлекчәсеннән Илнур Төхбәтуллин үз эшенең остасы булып танылды. Мондый бәйгеләр тукталмасын, дәвамлы булсын иде дип кенә телисе кала. Хәерле сәгатьтә, исән сау гына. Ознакайда ел сайын механизаторларның да осталыкларын сыныйлар. Быел да районның һәр хуҗалыгыннан иң булган җир сөрүчеләре көч сынашты. Дөрес итеп туфракны сукалый белгән тракторчы җир эшкәртүнең башка төрләрен күз йомып та башкарып чыга диләр. 40 ел гомерен игенчелеккә багышлаган Мөнир Хәбибуллин да сафта бүген. Аның туфракны җиренә җиткереп, капламый салганын калганнарда кызыксынып күзәтә. Бүген сайлап алган иген үстерү данлыклы, иген бөтен югәдә хуҗа, баш шул тагын тазалык кылып эшләргә ясый. Әлеге көнгә шул былтыргы тар җирләрне эшкәртәбен, 600 гектар эшкәртә. Әле алда күп эшләс. Шул тазалык кылсын эшләргә ясый. Бергә егетләр белән шунда булганнар бер көне уңыш бәйрәмендә очрашырга ясый. Әле Мөнир абый кебек аксакалларның хезмәтен лаеклы дәвам итә торган яшьләрнең булуы да куандыра. Даниф Хөсәйнов бүтән юнәлештә белем алса да, тормышын игенчелек белән бәйләргә исәбе. Эшкә керәчәкмен шул профессия буенча, бу профессия ошый миңа, белмим, бәләкәйдән ошый. Әти дә эшләгән, бабай да эшләгән шул профессиядә. Менә үзем дә шул профессиягә тарта. Бу тракторда 2нче ел йөрим инде. Алай әйбәт кенә. Праваларны тоже алдым. Бүтән әйбергә правалар бар. Айрыуча уңышларга ирешеп хезмәт куйган механизаторларга хөрмәт тә күрсәтелде бүген. Игенчегә игътибар кирәк шул. Быел табигать районны корылык белән санаса да, механизаторлар сынмый, эшләрен намус белән үти. 20 техника, 20 хуҗалыкта, монда инвестор да бар, КФХ да бар. Олар да бар инде, мондый хуҗалыкларда бөтенесе бер рәттән ярыштылар хәзер. Соңына инде иток нәтиҗәләр ясап алдыңгыларны бүләкләячәкбез, яшь механизаторларны бүләкләячәкбез инде. Без инде моның белән авыл хуҗалыгының да профессияның данын күтәрергә тырышабыз, яшьләрне үзебезгә җәлеп итәргә, бер дигән менә техникумда укый торган укучыларыбыз матур иттереп сөрәләр, эшли беләләр. Бәйге җиңүчесез булмый. Бүген туфракны каплатып сукалауда беренче урынны Ознакай агрофирмасыннан Ленар Сидиков алды. Ә каплатмый сөрүдә Мөнир Хәбибуллинга тиңнәр булмады. Бәйге моның белән генә тәмамланмады әлбәттә. Бил алышу булмаса да, Сабантуйга әзерлек дип бәяләп була иде мондагы спорт ярышларын. Орча районы халкы киномеханик Тәнзилә апа дип белә, һәм шулай дип эндәшә дә аңа. Тәнзилә апа Закирова яшь чагыннан укып, кино куярга өйрәнеп, авыл халкына кино күрсәтә башлый. Ул вакытларда халыкның кино карарга зал тутырып йөргәнен күпләр хәтерли булыр. Тәнзилә апа иренми, электричкага утырып, Казаннан яңа чыккан фильмнарны ташып кына тора. Шул зур тәлинкәләрне яшь җилкәсе ничек күтәргәндер. Ул вакытларда киномеханикларның хезмәте сатылган билет һәм күрсәтелгән фильм саныннан чыгып бәяләнгәндер инде. Тәнзилә апага районда тиңнәр булмый. Хезмәтен күрәләр, бәялиләр. Татарстанның атказанган киномеханик ул. Бүген дә гел хәрәкәттә, Орча үзәгенә, мәдәният йортына эзне суытмый. Халыкны аңларга кирәк име, гел бер начар кино куйсам булмый. Әминде гел иретіп, атым сайын афишалар іліп, урам сайын 20 ләтірейміз, сағат 2-ден ләтіреймедім, сондан соң кетәдірейм поездға, әр атымды текшіріп, гел яқшыланығына қайттым. Міне пример танса дискі, ең бірінші қойдым яным. Тәнзилә апа хакындагы видео язманы киләсе тапшыруда карарга онытмагыз.
Туған жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Аның шираттағысын келесі жұмға 18 сағатта қарарға ұнытмағыз. Біршіған сұрауларыңыз болса, оларны WhatsApp номерына yolлай аласыз. Аралашып яшейік, исәнлікті көрішірге яссын.